Быел зәй Бөтен Россия кеше шәһәрләр конкурсында уңайлы шәһәр тирәлеге булдыру категориясендә җиңү яулады һәм моның бәрабәренә энергетик мәдәният сарае каршындагы мәйданда масштаблы үзгәртеп кору эшләре алып барыла. Проект эскизын архитекторлар десанты тәкъдим итте, төзелеш эшен Стройсервис ширкәте алып бара. Төзүчеләр демонтаж эшләре алып барды, коммуникацияләрне алыштырды, биләмәгә бетон җәеп, бордюрлар урнаштырды. Хәзер исә брусчаткалар җәю белән мәшгульләр. Шул рәвешле үзәк мәйдан чып-чын төзелеш мәйданын хәтерләтә. Биредә 3 титтәдән артык кеше эшли. Шушы брусчатка җәергә безнең инде мәйдан бүгенге көндә тулысынча әзерләнгән. 5500 квадратный метрда брусчатка җәеләчәк. Брусчатка инде ул проектантлар тәкъдиме белән махсус Мәскәү өлкәсеннән кайтарылды. Ул инде гади генә брусчатка түгел, махсус рәсем белән ул салына. Шуңа күрә аны җәю дә җиңел дип әйтмәс идем, шактый гына вакытны ала. Шулай ук биредә безнең булачак инде махсус утыргычлар, скамьялар, чүп савытлары урнаштырылачак, мактур яктырткычлар урнаштырылачак. Һәм инде иң мөһиме әлбәттә ул әле әйтергә кирәк, Татарстанда бәлки тиңе дә булмаган бик матур светомузыкаль фонтан. Аның диаметры 17 метр, инде биеклеге әйтергә кирәк 8 метрга кадәр җитәчәк. 29 махсус шушындый индивидуаль шушы утларны һәм инде струяларны дип әйтәбез, кили торган махсус инде шундый 29 индивидуаль компонент биредә урнаштырылачак. Зәйлеләр тарихи һәм исәлекле урыннарга игътибарлы. Мәйданда урын алган Ленин һәйкәле исә үз урынында калачак. Памятник шушы урында калачак. Проектантлар шуны истә тотып, безнең инде концепцияны әлеге мәйданга тәкъдим иттеләр. Биредә эшне ел ахырына тәмамлау бурычы тора. Киләсе елда исә энергетик мәдәният сарае артында сквер булдырылачак. Ул иҗтимагый киңлекләрне үстерү программасы нигезендә республика хисабына булдырылачак. Безнең инде Алла бирсә киләсе елга республика программасы нигезендә планлаштырыла. Шушы мәдәният сарае артындагы скверны төзекләндерү, тагын да матурлау, яшелләндерү. Бүгенге көндә җир участокларын оформить итү бала. Эскиз проектлары бүгенге көндә проектантлар белән бергәлектә әзерләнә. Әле ул проектның әлбәттә эскиз вариантларын без шулай ук үзебезнең шәһәрдәшләребезгә тәкъдим итәчәкбез. Һәм инде шушы территорияны яшелләндерү шулай ук инде берникадәр өлеше безнең киләсе елга кертелгән. Шулай итеп, үзәк танымаслык булып үзгәрә. Энергетик мәдәният сарае һәм аның тирәсендәге күп фатирлы йортлар фасады төстәш итеп яракташтырылган иде. Хәзер мәдәният йорты алды һәм аның арты танымаслык булып үзгәрә. Якын киләчәктә шәһәр үзәгендәге бу территория заманча шартлар тутырылган үзгә ял урынына әйләнәчәк. Рәзимә Кашапова, Денис Ипатов, Татарстан хәбәрләре.